Кел, сәғат алға дәші 1, 2, 3, 4, әйді дәріске Соберемся вместе, мы друзья Будем поусерднее даже муравья Тик-так, часики идут 1, 2, 3, 4, на урок зовут Тезірек жиылықта дуслар бірге Үйрәнейік тотар тілін, әйді Дуслар, сәлем! Дуслар, бүгін біз күшмә һәм құшлаушы құшларны искә төшерербез. Алсу, құшлаушы құшлар не эшли? Жылы йокларга очмый. Бездә кышлыйлар. Әминә, күшмә құшлар? Аларга салкын, жылы якка очалар. Әйе, хәзер сезгә құшларны дөрес итеп урнаштырырга кирәк булачак. Бу ак кыш жылы якка оча. Күчмә кыш. Күгәрчен очмый. Бездә кала. Торна күчмә кыш. Бу песәк кышлаучы кыш. Дөрес, булдырасыз кызлар. Үйрәнейік тотар тілін, әйді Хәзер укып тиешле рәсемне сайларга кирәк булачак. Я балак. Икенче рәсем. Карвыгыш. Беренче рәсем. Кызлар, сез тагын нинди күчмә құшларны беләсез? Сыерчык, ләк-ләк. Булдырдыгыз кызлар. Әйдәгез бергәләп укыйбыз. Үйрәнейік тотар тілін, әйді Сүзләрне дөрес укысагыз, құшларның сурәтләре дә барлыкка килер. Акыш. Торна. Карвыгыш. Күке. Сыерчык. Кара карга. Ләк-ләк. Кыр казы. Булдырдыгыз. Күчмә құшлар яз җиткәч, кире әйләнеп кайтырлар. Без киләсе атнада күрешербез. Туган телебезне яратыгыз, дуслар. Сау булыгыз! Кел, сәғат алға дәші 1, 2, 3, 4, әйді дәріске Соберемся вместе, мы друзья Будем поусерднее даже муравья Тик-так, часики идут 1, 2, 3, 4, на урок зовут Тезірек жиылықта дуслар бірге Үйрәнейік тотар тілін